TV. Hayırlı işler, esenler misiniz, sağollar mısınız, hürmetli tamaşaçılarımız? Sizning zangar ekranlarınızda jırlağı kitap şunu başlanıp gitti. Hem onun alıp barış elbette min Rifat Zaripov. Hem şulay yok bizning indi alıştırgısız DJ'imiz DJ Ayon. DJ Ayon Kazan in the mix. Bugün hürmetli tamaşaçılarımız şuşunday motor beyrem halıq ara kulak hem işitü günü. Indi bu bizning jırlavuki oyununa bik tügel turu kile turgan günlerimizning birisi. Çünkü mında kelgen oyuncularımız elbette kulakları bik yakşı işite, motor ittirip jırlaylar, üzünçelikli jırlar başkaralar. Eyde güzeli, şulay miken, yok mikenin bilir için oyuncularımız bilen tanışıp uzayık. Bizning birinci oyuncumuz İlnar. İlnar Dineyev Bашкортстанның Миякатамак авылы егете. Өйләнгән, тормыш иптәше Гөлнур белән 2 бала тәрбиялиләр. Җырларга яратучы егет буш вакытларында көйләр яза, гармун, гитара да уйный. Илнарның иң уйланмаган гамәле биек ярдан суга сикерү. Ә үзенең начар ягын кыюсызлыкта күрә. Булганыңны сакла, кешенекенә карама, рәхмәтле бул девизына тугры калып яши. İlnar, sana şunday soru vereyim hele. Tizden 8 Mart jitebet değil mi? Mene 8 Mart günü sen kimni yaki kimlerini kutlayacaksın? Yakınlaşıp bilgen 8 Mart bilen min iң birinчедән үземнең иптәшем Гөлнурны, кызым Инҗене, әниемне, кайнамны һәм барлык булган минең туган апаларны һәм барлык güzel zatlарыбызны һәм дә Дилбәрне котлыйм. Münevvet indi matır sözler, indi beyren başlanıp da gitti desek bula. Tanışabız ikinci oyunçumuz bizning, indi aytib o'tdilar, Dilber. Дилбәр Хәмәддинова, Башкортстанның Тәтешле районы Чургылы авылыннан, Башкорт дәүләт университетында икътисадчы һөнәрен үзләштергән. Банкта эшли. Буш вакытларында Дилбәр шигырьләр язарга, бәйләргә ярата. Җырлау тапшыруында катнашу аның хыялы була. Дилбәр бихисле, бар әйберне күңеленә якын ала. Тормыш девизы нәрсә генә булмасын, барысы да яхшыга. Dilber, sen indi Tatarca jırlagaç, Tatarca jırlaарын bek yaxşı bilesindir. Emine şitil estradası bile kızıksınasın kimlerini tınlıysan? Min şidil estradası bilen kızıksınmayım. Min bari tik tatar jırlarını tınlayım. Şulay mı? Әйе. Ay eferin, şumuki deyip kireytese kele bunun için. Bik zor rahmet sana. Hem indi işin şu işimiz bizden Radik. Радик Галиев, Башкортстанның Кушманак авылы егете. Күптән түгел гаилә корган. Кичкенәдән җырлаучы һәм баян мәктәбен тәмамлаучы егет җырчы булырга тели. Радик белдерүенчә, сәхнә кешесе тыйнак булырга һәм эшен җиренә җиткереп эшләргә тиеш. Яраткан җырчылары Филүс Каһиров, Рөстәм Закиров, Раяз Фасихов, Салават Хатхетдинов, Ришат Төхвәтуллин. Радикның зур хыялларының берсе тату гаиләдә яраткан эше белән шөгыльләнеп рәхәт яшәү. Radik, indi senin bu jırlağı kitapşırına birincigine kiliyong tugul iken, Firdus abıyın Temayev alıp barganda da simında kilip çıgış yasa bir gine bal bilen gine jingmi kalgansın. Mene bugün indi ümitler bilen kildin. Elbette jingirge indi bir barışın. Bir bal ortından kildin sen Allah bilsin. Yarar, oңышlar tilimiz şulay bolsun, jingirge bolsun. Sizge de onarga da barımızga da. Hem indi 4. oyunçumuz bizning Буранбай! Буранбай Билалов, Башкортстанның Федоровка авылыннан. Атна сайын бүләкләр алырга теләгән егет кичкенә вакытта поле чудес тапшыруның алып баручысы булырга хыялланган. Ә хәзер ул Хайбулла районында таксист булып эшли. Буранбайның начар гадәте соңга калу һәм икеләнү. Тормышта теләк булса, мөмкинчелек тә була девизы белән яши. Nindi matır isim Buranbay.
Әйт әле, сиңа шундый сорау бирәсе килә. Менә исемең җисемеңә туры килә микән? Бу исемне сиңа кемнәр кушкан? Каян уйлап чыгарганнар? Әтиеңме, әниеңме? Аның мәгънәсен дә сөйләп үт әле безгә. Миңа был исемде картатайым кушкан. Мин туганда 1993 елда январьда буран булган, бүгенгеләй. Әниде КамАЗ белән роддомга алып барганнар. Алдан трактор юлды тазартып барган. Бик нык буран булган, шуңа картай Буранбай дип исем кушкан иде. Менә ярый буран булган әле. Алды трактор гына барганса трактор дип кушкан булырлар. Буранбай, бүрек шаярам гына үпкәли күрмә. Инде шуннан да һәрберебезнең дә исеменә туры килсен, матур булсын, исән сау булыйк. Уенчыларыбызның барысы да Башкортстаннан булды. Шуңа күрә Башкортстаннарга ялкынлы кайнар сәламнар җибәреп, беренче турны башлыйбыз. Birinci tur dostlar bizde indi ekran bilen oynayız. Ekranda hazır türlü artistlar, türlü yazıcılar, şairler, kıskası şahıslar peyda bulur. Siz onlarını tanısanız, orundan kışkırığa tügül, matır itirip koluna көтерәбездә, аңлатырга кирәк була инде. Ниндидер шагыйрь икән шигырын сөйләргә, җырчы икән җырын белсәгез җырлыйсыз инде. Биюче булса би бирсәгез дә ярый. Ничек тә булса миңа сөйләп аңлатырга кирәк. Исем фамилиясын әйтәсе түгел. Исем фамилиясын мин танып әйтәм икән, сезгә һәрберегезгә дә 10 бал өстәлә. Кем җавап бирә? Аңлашылды бит әйме? Җип җиңел. Киттек, карыйбыз беренче шәхсебезгә. Радик беренче кул. Бик матур көр тавышлы җырчы, Башкортстан ягыннан дип хәтерләшәм, Башкортстан ягыннан. Аның кызы да бик матур җырлай. Кызының җырлары әле генә монда Казанда яңгырый башлагандыр дип әйтсәм була. Казанда ул Мәскәүнекеме? Мәскәүнеке түгел, үзе дә Башкортстанныкы кызы. Башкортстанныкы кызы. Рөстәм Асаев. Шулмы? Әйе. Молодец, Афарин. 10 бал синеке. Все булды. Күчәбез икенче шәхескә. Буранбай беренче булды. Был Павел Воляның хатыны дип кенә әйтергә иде. Павел Воляның хатыны булгач, инде билгеле, моны барысы да белә. Ләйсән Утяшева шулай ук Башкортстанныкымы? Тап шул. 10 бал сиңа Буранбай. Күчәбез икенче шәхескә. Дилбәр, беренче кул. Микрофонга сөйлибез барсында. Бу Татарстанның җырчысы инде, яшь җырчы, шибәр. Шибәр булгач кыз кеше инде бу. Кыз кеше, әйе. Хәзер Берәр җырын исенә төшерсәм. Берәр җырын җырлап бирсәң, Өчен сабыйлыкның җырлы илен, җитез аргамаклар булып еллар буе чабар идем. Теләше кызы Алина Сафиуллина. Шулмы? 10 бал алайса сиңа. Күчәбез чираттагысына. Сез чират буйлап барасыз. Молодцы, әйдәләр. Бу мультиктагы персонаж. Мультик персонаж. Бу Хәзерге мультикмы, лекеге мультик? Бу элеккеге мультик, яратып караган мультикларның Безнең берсе. Совет фильмы. Совет вакытындагы цирк белән связаны дип әйтергә була инде. Бу персонажның браты дип әйтергә була, тагы бер Винни-Пух дигән мультикта катнаша. Браты аның булырга может, кем булырга может икән? Двоюродныймы, троюродныймы? Родной булса Фунтик инде. Фунтигае. Шулмы? Шулайы. Менә бит, 10 балны биреп куябыз сиңа. Молодец. Күчәбез чираттагысына. Радик. Бу беренче каналда үзенең неен алып бара, тамашасын алып бара. Bütün артистлар киләңәргә, чит илдән дә киләләр. Беренче каналда. Беренче каналда үзенең бик күп миналарда снимать итә ул. Ургант. Әйе, шул. Ургантмы? Әйе. Менә бит Иван Ургант дигән. Молодец. 10 балны алабыз, беренче турны төгәллибез, икенчесенә күчәбез. Икенче тур дуслар, икенче тур инде җырмың өлкәсендә әз генә сезне сынап карарбыз. Карарбыз дигәнем инде әлбәттә диджей Айон сезнең һәрберегезгә дә өчәр көй яңгыратачак. Сезгә бары тик игътибар белән җырны тыңлыйсы гына кала. Һәм кем башкарганын, һәм җырның исемен әйтергә кирәк. Дөрес, тулы җавап әйтәсез икән, 10 бал куела. Илнар, дус,
Сездән башлап җибәрәбез Аллага тапшырып. Тыңлыйбыз беренче җырны. Бармак белән һавага төрткән күк була инде. Зинера белән Ризат Рамазановлар җырлый шикелле. Юк, алар түгел, ишеткәнең бардыр, бу хатын-кыз җырлый, үзенең кызына атап җырлый. Җавап: Юк. Менә дөрес җавап бирмәгәннәргә инде аюннан шушындый кышкырту сигналы. Тыңлап карыйк әле, исегезгә төшәр бу җыр. Сине минем бәгыркәем, сине минем бәхеткәем, сине минем асыл кышым, син минем матур кызым, син. Син минем матур кызым, син минем матур кызым дип җырлый Альбина Аппанаева булды бу. Ярар, борчылырга урыннар юк, әле тагын 2 җыр бар, тыңлыйбыз икенчесен. Чайкала. Әйе. Чайкала дигән сүзем белән. Нәрсә чайкалырга мөмкинсең? Чайкала. Чайкала. Суларыбыз. Ну, айкала. Кала. Суларыбыз Кайсы кайсы йылдыз. дызылар Ас- артынында йөргән юлларыбыз. Менә бит, дөрес җырын дөрес белдек. Кем башкара бу җырны? Бу җыр бит инде ретро җырларга Дөрес, керә. Шуңа күрә бу халык җыры буладыр инде. Ретро җыр бөтен халык җыры була дигән сүз түгел инде ул да. Но хәзер инде кертсәк тә булалар, шуннан да бу җырны инде кем генә башкармады? Менә Җавит абый Шакиров та җырлады, Фәнәви Вәләхмәтов та җырлады, Әлфис абый Кыямов та башкарды бу җырны. Әлдә җырлыйлардыр Җавит абыйлар, Фәнәвилар, үзебез дә халыкта. Шуңа күрә дөрес җавап өчен 10 балны куябыз инде. Бергәләшеп җырлыйк әле. Менә Җавит абый башкарды бусын. Тыңлыйбыз 3нче җырны. Башкортстанныкы бу җырчыбыз. Башкортстанны кадәр да һәр бөтә Башкортстан Казанда бит инде. Ансы шулай, номерны белергә кирәк. Сез үзегез кайсы районнан әле? Мин Миякә районыннан Менә Миякә районыннан булган кеше бу җырчыны белергә тиеш инде. Айдар Галимовның Дөрес, Айдар Галимовның бу яңа язылган җыр. яңа язылган җыры. Әйе. Ай, исемен менә точно гына әйтә алмыйм. Ну. Айдар Галимовның Ак хыяллар дигән җыры иде. Әйдәгез бергәләшеп җырлыйк әле. Айдар Галимов Ак хыяллар. Но Айдар Галимов дип әйткәнегез өчен 5 бал куябыз. Җыр өчен инде 5 бал бездә калып тора, ачуланмасагыз, яме? Менә бит. Бик зур рәхмәт. Дилбәр, ничек хәлләр? Яхшы. Яхшымы? Ага. Елмаеп кына, эштән генә борчылып, йөзгә чыгармыйчы, матур иттереп утырасың. Инде татар җырчылары белән кызыксынам, чит илне тыңламыйм да дидең, шуңа күрә син барысына да тулы дөрес җавап бирергә тиешсең. Шуңа күрә тыңлыйбыз беренче җырны. Гүзәл Уразова Ромашкалар. Афәрин! Җырлыйбыз бергәләп. Ромашкалар үлчәшәю, кояшлы ак бәхет өләшә минем кебек, мәхәббәт өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Молодец, дөрес җавап. 10 бал синеке. Тыңлыйбыз икенче җырны.
жерің түгілмісің? Түгел. Түгел мысаң, мекен, андый сүзләр юк. Конкрет жауап қана керек шул безгә. Мин сиңа булышам әзгенә. Булар дуэт. Артур Марат? Дөрес, Артур Марат. Ничек? Язлар җиткәч? Әлбәттә, Артур Марат язлар җитә дигән җыр белән бергәләп җырлыйбыз. Язларда сине эзләр, язларда сине таптым, язның беренче чәчәген тиз сиңа өзеп бирдем, язның беренче чәчәген үзеңә өзеп бирдем. Менә язларга килеп кирдек, сиңа әзгенә чәчәкләр өзеп биреп булмады, ну әз булса да ярдәм итеп, менә 10 балны алып куйдың уже үзеңә. Әйбәт бит. Тыңлыйбыз өченче җырны. Илназ Бах, аңла йөрәгемне. Дөрес. Бергәләп башкарабыз бу җырны. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтенәм ялварам, каршы килмә инде. Эфирда җырлау китапшыруы дәвам итә, дуслар. Бездә икенче тур, егетләр ягына күчәбез дә, аларны да җырмың өлкәсендә санап карарбыз. Радик, бик рәхәтләнеп, уверен утырасың, икенче тапкыр килгән шундый рәхәт инде монда, бер инде курку хисләре юк, онытылган. Барбыр бар инде. Бармыни? Казан бит. Шулаймы? Ярар. Җырларны тыңлыйк та, дөрес җавап алабыз да. Иң әйбәте шул була. Тыңлыйбыз. Габделфат Сафин, соңгы кыңгырау. Афәрин. Җырлыйбыз. Йөрәк бар кыялыма, үзе кушысын яратып, кыялыма. Габделфат абый Сафин соңгы кыңгыраулар җыры. Ә менә икенчесе нинди җыр булыр? Анысы тыңласы гына кала. Илвина. Илвина дөрес әйе. Илвина нәрсә дип җырлый әле? Еллар. Ай. Йөрәк. А? Йөрәк. Ага. Ярсыма түгел. Синең йөрәк. Йөрәк инде, ничектер, ниндидер йөрәк инде. Ярсы йөрәк. Түзә йөрәк. Түзә йөрәк инде әлбәттә. Түзә йөрәк. Алла, шабыр тирләргә батып беттем бит инде. Җырлыйбыз бергәләп. Түзә йөрәк, түзмин ишнәсенсің, ул бит белә, үзенең бер яшнәсен, тезгеннәрен саклап өзелгәндә. Йөрәк дәшә миңа, дәшмәсен. Менә күрдең, Илвин нәрсә ди? Йөрәк дәшә, дәшмә миңа син ди. Атты йөрәген бута бетердең, утка салдың, суга салдың син аның йөрәкләрен. Әйдә, чираттагысын тыңлыйбыз. Илназ Гарипов. Әйе? Яратам бетте китте. Әйе, җыры шулай. Җырның исеме? Соңгы тукталыш. Дөрес, соңгы тукталыш җыры белән Илназ Гарипов. Җырлыйбыз бергәләшеп. Минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үтте. Ни өчен диеп сорама, яратам бетте китте.
Менә Илназ да яратам бетте китте ди. Синең белән дә уйнадык, бетте китте. Күчәбез Буранбай янына. Буранбай, дустым, ничек кәефләр? Кәефләр Аллага шөкер яхшы. Борчылмыйсың, курыкмыйсыңмы? Юк, курыкмыйм. Башкорт эстрадасын куйсасыз. Башкортстан җырларын, нәйме? Булыр, менә нинди җырлар туры килер, анысын инде Аюннан тора. Шуңа күрә тыңлыйбыз. Менә Башкортстан дип сорадың, Башкортстан, пожалуйста. Шундай кыска гына менә. Безнең бит эфирның да вакыты шикле шул, монда Буранбай. Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл Әхмәтова дөрес, Гүзәл Әхмәтова. Нинди җыры? Давай әйт. Юк, ярын танымайм. Эх, менә җыр танымаганнарга. Гүзәл Әхмәтованың Килен төшә дигән җыры булды бу. Менә тыңлап кара әле. Кыңгыр кыңгыраттып уйнап атлашабыз Ситерләргә килен булып Җиргә килен булып китеп бара бер кыз бала. Ишеткәнең бар имы? Юк, интернеттан эзләп табып тыңлармын. Ярар. Менә бит, менә Буранбай нинди ачык күңелле. Ишеткәнем булмаса да интернеттан тыңлап карармын ди. Афәрин, менә Гүзәл Әхмәтова дигәнең өчен 5 балл куябыз, яме? Афәрин син, молодец. Тыңлыйбыз икенче җырны. Вот бана точно ишеткәнем бар. Менә аны молодец, менә аны точно ишеткәнең булганың өчен җавабын гына әйт. Усак яна. Молодец! Нәрсә буенда только? Җавап, конкрет җавап. Менә Усак яна. Нидер буенда? Буранбай, синең белән шундый күңелле, шундый кызык, шундый рәхәт. Җавап су буенда ушак яна дигән җыр белән моны инде Зөфәр абый Хәйретдинов иҗат иткән иде, башкарган Зөһрә апа Шәрифуллина. Хәзер без бергәләшеп җырлаячакбыз. Су буенда ушак яна, кем кабызган ушакны Төшсәм әгәр су буена, табармын күк балачакны. Эх, менә бит су буенда ушак яна дип кенә әйткән булсаң да, мин сиңа кем башкарганда сорап тормыйча 10 бал куядыр идем. Буранбай, кызганычка каршы булмады. Тыңлыйбыз өченчесен. Ишеткәнем юк шул. Ишеткәнең юк. Юк. Илдар Әхмәтовның җыры булды бу. Хисләргә бирелә идем мин. Аюн, менә ник Буранбайга шулай пипелдәтәсеңдер инде менә. Минем анарга гел баллар гына бирәсе килә. Үзе җавап бирмәй. Тыңлыйбыз җырны. Бүреле уйларым җитмәслек гөлләргә бүреле идем мин. Дип җырлый ул шушы матур җырын үзенең. Ярар. Борчылмыйгал. Әле бит әле безнең Буранбай чиратта 3нче тур бар, 4нче тур бар. Алла бирсә, әле бу турларда балларны күп итеп җыярбыз. Күчәбез 3нче турга. 3нче турда инде без янәдән экранга әйләнеп кайтачакбыз. Экранны хәзер мин дә, сез дә барыбыз да бергә күрәчәкбез. Анда төрле ребуслар, төрле баш ваткычлар чыгачак, рәсемнәр пайда була. Сезгә шушы рәсемнәрне берләштереп, аның җавабын гына әйтергә кирәк. Әмма дә ләкин уйлар өчен вакыт бик аз, ни бары 30 секунд. Шушы 30 секунд эчендә тиз генә кулны күтәреп җавапны әйтәбез икән, шулай ук 10 баллны үзегезгә алып теркәп куячаксыз. Беренче сорау. Экранда 3 сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларның уртак ягын табарга кирәк. Эзлибез. Кулларны күтәрәбез дә җавапны әйтәбез.
Әйт. Киім. Молодец! Киім. 10 бал, сенікі. Икенче биримдә безнең дуслар нәк шундый ук сурәтләрнең уртак ягын табарга кирәк. Тиз генә эзлибез, тиз генә җавап бирәбез. Буранбай актив катнаша башлады әле. Емеш. Әйе, имеш, конкрет Җимешләр. җимешләр. Җиләк. Дөрес, җиләк. Җиләк бит инде. Җиләк. Ах, әйе, берегез җимеш диде, берегез җиләк диде. Инде җаваплар шуннан да икегезнеке дә дөрес дип саныйбыз. Буранбай, сиңа да 5 бал, сиңа да 5 бал. 10 балны шулай бүләбез булып чыкты инде, яме? Сез каршы түгелме? Юк. Все, алайса, сезгә биреп куябыз. Өченче бирим бирелгән кадрда клипның һәм башкаручысының исемен табу кирәк. Карыйбыз. Ага. Радик Юльякшинның клибы. Дөрес, Элвин Радик Грей. Юльякшинның клибы. Девочка моя, яки Роза. Менә шушы икесенең берсе, әйт кайсы? Роза. Афарин, Роза. Роза. Киләсе биремдә шулай ук 3 сурәтнең уртак якларын табарга кирәк. Эзлибез, дуслар. Ага. Син, нулавай, әй, күрдем, мин инде, Буранбай, әйдә. Син кызып киттең әле, молодец. Осоу, полет. Дөрес, ошу, полет. Соңгы 5нче сорау. Шулай ук сурәтләрнең уртак ягын эзлибез. Киттек. Радик беренче кул. Иң беренче кул Радиктан булды. Юл. Дөрес, монда инде уйлап та торасы түгел. Юл, дөрес җавап. Юл. Инде шулай итеп, дуслар, кызлар, егетләр, без инде 3нче турны да йырып чыктык. Хәзер 4нче турга күчәбез. Инде 4нче тур сезнең өчен бик яхшы, бик рәхәт, бик күңелле турлар. Минем өчен дә шулай ук һәм тамашачларыбыз өчен дә. Үзегезнең идән әзерләп килгән, менә барам да җырлау киде, шушы җырны җырлап, беренче урынны алып кайтам әле дип әзерләгән җырыгызны башкарырга туры килә. Инде сезнең ничек, никадәр оста, никадәр дөрес нотага туры китереп җырлавыгызда карап, безнең караоке аппараты үзенең билгесен, үзенең бәһасен куя. Инде беренчеләрдән булып, безнең Кыргыз Мекке якларыннан килгән достыбыз Илнарны чакырып чыгарык әле. Рәхим итегез. Әни диеп дә шәһәр бер бала, әниләрдән айырма язмыш. Сорыйм Ходай синнән бер нигенә, әниемә бир озак тормыш. Сорыйм Ходай синнән бер нигенә, әниемә бир озак тормыш. Иң кадерле кешем бу дөньяда, һәрбер адәм өчен кадерле. Әни бу син һәр чак минем янымда, әниләрсез читен дөньяда. Иң кадерле кешем бу дөньяда, һәрбер адәм өчен кадерле. Әни бу син һәр чак минем янымда, әниләрсез читен дөньяда. Әни бәгърем бер үк кайгырма син, сине ташлап китмәм еракка. Елгага гомердә шуңа тиң, мәңге яшәни дөньяда. Елгага гомердә шуңа тиң, мәңге яшәни дөньяда. Иң кадерле кешем бу дөньяда, һәрбер адәм өчен кадерле. Әни бу син һәр чак минем янымда, әниләрсез читен дөньяда. Иң кадерле кешем бу дөньяда,
her bir adam üçün kaderli. Әни bu sen her şak benim yanında, Әnilersiz şiitin dünyada. Senin bişik jırın tыңла bu sütüm, Neni şoktan birli yaratıp. Eğer yıraklarga kitip barısam, Tağın koytam seni sağınıp. Eğer yıraklarga kitip barısam, Tağın koytam seni sağınıp. En kaderli kişim bu dünyada, her bir adam üçün kaderli. Әни bu sen her şak benim yanında, Әnilersiz şiitin dünyada. Kaderli kişim bu dünyada, her bir adam üçün kaderli. Әни bu sen her şak benim yanında, Әnilersiz şiitin dünyada. En kaderli kişim bu dünyada, her bir adam üçün kaderli. Әни bu sen her şak benim yanında, Әnilersiz şiitin dünyada. Әни bu sen her şak benim yanında, Әnilersiz şiitin dünyada. Әnilersiz şiitin dünyada. Әnilersiz şiitin dünyada. Илнар дусқа алқышлар гына дип әйтәсе килә һәм рәхмәт дип әйтәсе килә. Әниләребезне зурлап, хөрмәтләп, олылап шушындый матур җырлар бүләк иткәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Чыннан да әниләребез һәр вакытта исән-имин булсыннар, сау сәламәт булсыннар. Без аларны шатландырып, куандырып кына торырга насыйп булсын. Алар безгә кирәк булып, терәк булып яшәсеннәр. Әниләр дә, әтиләр дә. Инде караоке баллары һәр вакытта күп булсын, зур булсын һәм иң биек дәрәҗәләрдә булсын. 65 бал. 65 бал дуслар. Һәм шулай итеп дәвам итәбез җырлау тапшыруында. Инде икенче уенчыбыз Дилбәрне чакырып чыгарыйк әле. Дилбәр, нинди җыр әзерләп килдең син безгә? Яшьлегем хисләре дигән җыр. Ай, шундый матур җыр. Рәхим ит.
Әфәрин, нинди матур жырлар, яшьтәген мусаганам рәхимет. Ох, Дилбәр, һәм инде шушы матур жыр эчендә без, әлбәттә, без дигәнем инде караоке аппараты үзенең билгесен, үзенең балларын күрсәтеп устын әле. 67 bal. Нашар түгел, 67 бик әйбәт, шуннан да. Җәмәгать, егетләр, кызлар, безнең кәефләр күтәренке, җырлыйбыз, уйныйбыз, биебез, көләбез. Инде үзебезнең җырлы 4-нче турыбызны дәвам итеп, мин чакырып чыгарасы килә. Радик достымна. Радик, рәхим ит әле, чык әле. Yer yüzünde elde sizi var, şunda şiber söykümlü. Yılmayılı qarашığız, aşık iter her kimine. Ey kızlar, eytirsinler yıldızlar, balqıtasız көңілі, sizдің білән көңілі. Ey kızlar, eytirsinler yıldızlar, balqıtasız көңілі, sizдің білән көңілі. Sizni күрсәм әллә нигә, сихеннәрем шуалам. Йөрәккәем үзлеп тибәр, ничек кенә чыдарга. Ей кызлар, әйтерсеңләр йолдызлар, балқытасыз күңелне, сезнең белән күңелле. Ей кызлар, әйтерсеңләр йолдызлар, балқытасыз күңелне, сезнең белән күңелле. Şiberlerden şiber matur, Baysığızını süyergen. Ulaşlarım şeyip gilsem, Pırasığız başırga. Ey kızlar, eytirsinler yıldızlar, balqıtasız көңілне, sizning bilәn көңілне. Ey kızlar, eytirsinler yıldızlar, balqıtasız көңілне, sizning bilәn көңілне. Ey kızlar, eytirsinler yıldızlar, balqıtasız көңілне, sizning bilәn көңілне. Ey kızlar, eytirsinler yıldızlar, balqıtasız көңілне, sizning bilәn көңілне. Ey kızlar, eytirsinler yıldızlar, balqıtasız көңілне, sizning bilәn көңілне. Ey kızlar, eytirsinler yıldızlar, balqıtasız көңілне, sizning bilәn көңілне. Balqıtasız көңілне, sizning bilәn көңілне. Kızlar көрегіз, нешек біздің Радик сыздыры. Молодец, Радик. Әфәрин. Міне шүрні қызлар жырына біздің қызлардан болмаса да жырлауки аппаратынан баллар болайын деп бары бір қараймыз. 86 бал. Ого! Міне бит. Қанағат мүсін? Әлбәттә, мындай бал қойылса. Міне Буранбайға неше бал болыр екен? Рәхим ит әлі Буранбай.
Türlü uylar uylap, yalğız yürüme jırlap, İkkev birge şakta jırlağan kıyını. Bəxti küte küte, ömür zaya ude, Senin de yürek şulay ernime. Bəxti küte küte, ömür zaya ude, Senin de yürek şulay ernime. Üzümü kırıp yürüyüm, işten güne yılayım. Kimler güne sizlere kışı koyğısın. Oğlanın mı yok mu, seni bir topap gittin. Benim yüreğimin tügeli yartısın. Oğlanın mı yok mu, seni bir topap gittin. Benim yüreğimin tügeli yartısın. Türlü avar süzden, yaşlar gitti kuzden. Yok ellerimi yerden sorap deşerge. Yartı yürek bilen, indi sıyınıp kimge. Doğru killerimiken bina yaşarge. Yartı yürek bilen, indi sıyınıp kimge. Doğru killerimiken bina yaşarge. Yartı yürek bilen, indi sıyınıp kimge. Doğru kilerimiken bina yaşarge. Yartı yürek bilen, indi sıyınıp kimge. Doğru kilerimiken bina yaşarge. Doğru kilerimiken bina yaşarge. Buranbay, aferin dostum, malades, bir vişne. Buna evet, sahnelerde de buranlarını dolatıp, Bulat abisinin hırların bizge bölek etken jigitlerimizдің birisi. Hele, olayğına tügül, biz sana ballar da birip jiberemiz. Başkırstan'a Tataristan balları. 84 bal. Oh, evet ballar. Mine dostlar, indi jırlağı kitapşırının da 4. turu tamamlandı mı? İndi jırlağı kitapşırığı da ahırına jetti degen sözünü anlatabildi indi bu dostlar. Barıгызга da bek zor rahmet aytасак келе. Bizning şuşu oyunlarda qatnaşıp, her birigizde özüne ballar jidığız, ballar topladığız. Indi mine hazır qoysığız, köp mü bal jiyip, nişençe orunlarını yavlagan, orunlarını da aytip uzarmın. 4. orundan başlarız. Benim yeneşeme çıkıp basırsız orunlarınızı aytken sayın. 90 bal toplap 4. orunda yavlagan oyunçumuz, ol da bolsa bizden İlnar'dır. İlnar rahmet çıkıp basarım benim yeneşeme. Hem %12 bal bilen 3. orunda yavladı bizden Dilber. Dilber rahmet. 2. orunu aldı. Buranbay dost. %46 bal bilen 1. orunu yavladı. Radik. Barıгызга da bek zor rahmet aytamiz. Endi 4. 3. 2. orun algan oyuncularımızga bizden Yıldız Muhammadjanov ismindagi ateljeden maxsus sertifikatlar bilen böleklibиz. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность. Персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой. Улица Ахунова, дом 20. Endi 1. orunni yavlagan bizning Radik Duska maxsus Tatmustava kanalından şoşunda sertifikat bilen böleklibиz. Bu endi özüңнең jırlaryňny bizning ekranlar aşağıda көрүү hem көрсөтүү mümkinçiligi бар дип әйтәсе килә. Әле алай гына түгел, кулыңда микрофоның булса, 1-2 сүз әйтеп тә китә аласың безнең тамашачыларыбызга.
Бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә шушы җырлауга тапшыруына, Рифат сезгә һәм оештыручыларына. Һәм дә инде әйтеп китәм. Килегез, катнашыгыз, җиңегез. Монда бик күңелле, рәхәт, күтәренке күңел белән кайтып китегез шулай безнең шикелле. Беренче тапкыр җиңел булсагыз, икенче тапкыр килеп җиңегез дип әйтеп куйсаң, тагы да сиңа бик туры килеп торыр бу сүзләр. Шуннан да барыгызга да бик зур рәхмәт. Әгәр инде безнең белән шуннан да безне карап утырган тамашачылар, сезнең дә шушы ук сәхнәдә үзегезне килеп җырлау кида сынап карыйсыгыз килсә, безнең ишекләр һәр вакытта сезнең өчен ачык, күңелләребез киң, елмаеп каршы алабыз, бүләкләр биреп җибәрәбез, бергә кушылып җырлашып та утырабыз. Аның өчен нибары безнең электрон адреска үзегезнең җырларыгызны, фотоларыгызны, видеоларыгызны гына юлларга кирәк. Көтеп калабыз. Сагындырсаң да син сабыр итеп яшим, әллә нигә түзеп каламын. Сәбәбен дә белмим, таба алмый йөрим, сине күрүләрнең җайларын. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел узган елларым. Калган йөрәк ярым, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел узган елларым. Калган йөрәк ярым, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Сәбәбен дә белмим, дәшә алмый йөрим, алмадымы әллә кыюлык. Инде ничә килеп, урамыңда йөреп, кайтып киттем кире борылып. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел узган елларым. Калган йөрәк ярым, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел узган елларым. Калган йөрәк ярым, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Күрим әле диеп, әсәрләнеп йөреп, айлар түгел узган елларым. Калган йөрәк ярым, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Калган йөрәк ярым, сиздерә шул һаман, яннарымда синең булмавың. Яннарымда синең булмавың.